Балконға шығып қарасам, менің машина дүрлеп янып отыра. Көпмеге отырттылар. Әйе, Стамбулға келіп түштім, әтеге шалтыратам. Әте мен Стамбулға. Қоя? Қойткына өтірем дей. Алсы көздіктер салынған уақыт. Онда ебірлер сөйлемелі сен. Неше? Мен шошы машиналардың Шын фотосуретлерін қарайым да, мұны білен ауылға кіріп болмай бейді дейім де. Ол әтесі үзкеш. Барығызға да сәлем, мен Әбри Хабриев, һәм сіз ТНВ каналында әсин тапшыруының шираттағы шығарылышын қарайсыз. Һәм бізде бүгін қонақта шәхсән менің яратқан һәм хөрмәт еткән жырчыларымның бірсі, Татарстан Республикасының ат казанган артисты, менә дигән кеше Шулпан Юсупова. Пам-парам-пам-пам-пам-пам. Бұл оркестр болмағанға күрә, мен фанфарларны шулай берәм. Ничек калар Шулпан? Шәп. Сенің бұл сөздеріңнен соң бүтінней шәп болып кетті. Жоқ, мен сен шынында бик күптен хөрмәт итәм. Сенің шикелле тавыш ияләре юк дисәң дә була. Безнең буында әйбәт хатын кызлар арасында, гүзәл затлар арасында мин әле дә хәтерлим. Мин алып барган бер мәҗлескә син кунак булып килгән идең. Һәм син җырлаган вакытта минем күзләрем шар булды. Бүтән аппаратура да синең генә тавыш, һәм синең микрофоның менә монда иде ул вакытта. Ничек, кайдан чыга бу тавыш дип, мин чын мәгънәсендә теге күзләремне акайтып шаккатып карап торганымны әле дә хәтерлим. Гадәттә бит инде барыбер ничек кенә җырласаң да кычкырасыңмы син теге яки көчле тавыш белән җырлыйсыңмы? Микрофон гадәттә менә шушы арадан китмәй. Синеке ул менә монда иде. Менә кайдан килә ул? Кайдан чыга ул? Аңлат әле. Мен үземдә белмим, әбер дөресен әйткәндә. Менә сөйләшкәндә бит син менә шушындый гына. Әйе. Җырлаганы? Менә шуннан төптән килә инде ул мал. Диафрагма деген диафрагма. Төптән. Чыга. Һәрбер килгән кунакка бирәм мин бу сорауны. Син үзеңне яхшы беләсеңме? Әйбәт беләсеңме? Хәзер әйе. Бүгенге көндә әйе. Бүгенге көндә әйе. Менә бу бүгенге көндә әйе дигән фикерең кайчан туды? Кайчан барлыкка? Бер ел элек. Бер ел элек, димәк, син үзеңне яхшы белә башладың. Әйе. Аңгырчы белмәйдең? Юк. Нәрсә сәбәпче иде? Белмәүнең сәбәбе нидә иде? Сәбәп нәрсәдә дип. Беләсеңме, ул менә бер ел элек мин үземне ничектер читтән күзәтә башладым. Үземнең фикерләрне, үземнең эшке тойгышларымны барысын да уйлап эшли башладым. Һәрбер әйтәсе сүзне уйлап әйтә башладым. Аңа кадәр менә тормыш ничек бара шулай бара дигәндә. Кеше сүзен тыңлап, Барамы бара? Бара инде. Менә шундый. Шуңа күрә мин әйтә алмыйм элек үземне 100% белә идем дип. Кеше сүзенә игътибар итә идеңме элегрәк? Әлбәттә. Мин бит бардадан. Ничек инде ул синең тормышың бит. Мин бит бардадан әбри. Беләм мин синең бардадан икәнлегеңне. Бездә бит инде кеше нәрсә дип әйтә икән дип яшибез без. Ул сездә генә түгел, ул бөтен татар дөньясында ул Шулпан. Ул менә авыл җирлегеннән туган стереотип ул. Хай кеше нәрсә дип әйтер икән. Мин ул әйбер белән әни белән ничә ел көрәшәм инде. Әйдә мин әйтәм, бәрәң утыртмыйк быел. Хай авыл халкы нәрсә дип әйтерсең. Менә авылда яшәүче милләттәшләребезнең инде ул борынгыдан канына, күңеленә сеңеп калган менә шушы кеше ни дип әйтер дигән киртә менә ул күп әйберне эшләргә ирек бирми. Җәйләргә ирек бирми. Киңәерергә ирек бирми. Хыялларыңны тормышка ашырырга, максатларыңа ирешергә киртә куя торган сүзләр ул менә. Кеше ни дип әйтер. Димәк, син бер ел элек әле шушы принцип белән яшәдең. Әйе. Менә бу принципның, бу сүзләрнең синең тормышыңа йогынты ясамавына нәрсә сәбәпче булды? Мен син кеше сүзенә игътибар итмәй башладың. Нәрсә аша, нинди киртә аша үттең син? Белмим, тормышыңда берәр нәрсә булдымы? Берәр хис кичерешләр ярдәм иттеме? Төгәл нәрсәдән менә точкасын әйтә алмыйм. Ләкин менә бу узган 29 ел эчендә мин инде күп кенә әйберләр узган кеше син бит беләсең. Үзем теге
кешегә ачып сөйләмәсәм дә, бик менә кайгыручан, кайгыртучан, бик менә тыштан бик усал булып күренсәм дә, эчтән шундый нечкә күңелле, менә кеше алдында елмаеп жүреп, кайтып җылап яткан вакытларда күп булды. Маска. Менә шундый вакытлар ниндидер сәбәпче булгандыр дип уйлыйм. Менә 1 ел элек белмим нинди точкадан башлангандыр. Менә шушы әйбергә кирип китеп, үземне өйрәнү белән шөгыльләнеп, бүгенге көндә шундый рәхәт әбри белсәң. Тута үземне өйрәнү белән шөгыльләнеп дисәң, билгеле бер курслар үттеңме? Кайбер кешеләр бит менә тренингларга йөриләр, ниндидер махсус психологларга баралар, яки башка чаралар аша, ниндидер бер этаплар аша үтәләр һәм менә үземне өйрәнә башладым мин диеп зурлап инде сөйли башлыйлар социаль челтәрләрдә. Син дә шушы этап аша үттеңме? Әллә бары тик өстән кайдадыр теге тумблерны кабыздылар да? Әлбәттә, өстән башка булмыйдыр. Анысы да кирәктер инде. Обязательно кирәк. Аннан соң инде ничектер бу әйберләрне барларга, әлбәттә тренинглары да булды, марафоннары да булды, курслары да булды, психологлары да булды. Бөтенесе булды әбри. Нәтиҗәсе бар дип әйтәсеңме менә мондый җирләргә йөрүнең? Әлбәттә. Тренингларның. Әлбәттә. Тик әлеге тренингларны чын мәгънәсендә инде осталар, ягъни профессионаллар алып барырга тиештер дип белим мин, әйбет. Һәм инде үземнең ничек итеп кабул итү. Барып булай гына утырып кайталар да, анан менә ул миңа булышмады дип әйтүчеләр. Ул сиңа обязательно булышырга дигән сүз түгел, бәлки ул синеке түгелдер. Бәлки син анда барып кирәкле информацияны дөрес алмыйсыңдыр. Аннан да тора бит ул. Әле ул бит мәгълүматны, җиткерелгән мәгълүматны бит әле кабул итә белергә дә кирәк, һәм әлегә кабул итүгә әзер булырга кирәк. Үзең әзерләп барырга кирәк. Әйдә, шаккаттыр әле мине килеп отырсаң булмый. Әлбәттә бер нәрсә дә булмый. Әйнә менә үзгәрергә теләсәң, андай тренингларның әлбәттә файдасы бар. Юк түгел. Бик зур рәхмәт. Килгәнеңә, шуның белән тапшырып үтәмәм. Мин шат. Дигән сүзләрне әле ишетмәячәксең. Без беренче турга кирип китәбез һәм ул тур Әсин таныдыңмы дип атала. Беренче тур Әсин таныдыңмы дип атала. Монда менә килгәннән бирле мин сиңа карап утырам, ниме? Син үзеңне билгеле бер менә шитлеккә кертеп утырттың да, селкенергә куркып утырасың кебек. Курыкма, бар да тәртиптә, бар да яхшы. Менә үзеңдә әйткән инде син аны. Сине бик күпләр бит менә стерва дип уйлый. Әйме, бик кырыс халаклы кеше дип уйлый. Ә чынлыкта син нинди? Әле бер кем Уфадан кайтканда, бер бик таныш, синең дә минем дә танышым ул. Мин зарулым кайтам, артта ул кайта, әзрәк теге шиертеп кайталар инде. Шиерткәннән соң бу миңа әйтә, Шулпан, дөресен әйтим әле. Син стерва дип әйтә. Менә конкретно килеп 3-4 артист кеше сине стерва, зверь, якын бара торган кеше түгел дип әйттеләр, диме? Син шундай әйбәт кеше икән үзең дигән була. Бәлки шушы шиерткәннән соң уянып киткәндер, аны карашлар үзгәреп киткәндер. Юк, шәхсән мин сине беләм, мин синең турында андый сүзләрне гомумән әйтә алмыйм. Бәлки билгеле бер очракларда, билгеле бер очракларда сиңа инде һөҗүм иткән вакытта син шушы кыяфәтне, шушы битлекне киеп күрсәткәнсеңдер. Бәлкем шуннан билгеле бер стереотип тугандыр да инде, әйме шул кешеләр. Дөрес, менә билгеле очракларда, билгеле очракларда. Андый очраклар бүтән кешеләрдә булырга мөмкин бит. Миннән дә чыгарга мөмкин андый кырысык. Шуңа күрә моны инде ниндидер кеше турында гомуми аны сурәтләүче, тасвирлаучы фактор дип әйтү хата булыр. Шуңа күрә шәхсән мин үзем сине стерва дип атый алмыйм. Рәхмәт. Уенның беренче турның асылы иде. Без сиңа фотосурәтләр әзерләдек. 4 фотосурәт. Әлеге фотосурәтләрдә син танылган шәхесләр белән фотога төшкәнсең. Ләкин шушы фотосурәтләр арасында берсе ялган. Ягъни, синең янәшеңдә басып торучы кешенең йөзе икенче кеше йөзе белән алыштырылган. Сиңа шушы фотосурәтне танырга кирәк, белергә кирәк. Белгән очракта 5 куябыз, белмәгән очракта хаталанасың икән. Менә синең каршыңда 2 кичкенә генә катыргы кисәге ята. Син шуларның берсен ачасың да, анда язылган берәр биремне үтәргә. Ярар. Тиеш буласың. Башлыйбыз. Башлыйк, әйдә. Әйдә, менә шушыннан башлыйк әле. Син монда Алмаз Мирзаянов белән. Алмаз Мирзаянов белән.
Бу дөрес. Бу кайда булган хәл бу? Бу ниндидер юбилей мәҗлисендә төшкән. Бэкграунд бик матур. Әле Алмазның бик яшь вакыты. Буе кыска вакыты дисәң Ой, дә. әйе, нәкъ. Гомумән, артистлар белән аралашуга килгәндә, кемнәр белән аралашасың? Бармы дуслар, бәлки душманнар бардыр, бәлки күрә алмаган кешеләрең бардыр. Душманнар бар, күрә алмаган кешеләр бар дип әйтә алмыйм. Мин гомумән кешене бүлмим. Менә бу начар, менә бу әйбәт дип. Әлбәттә, якынрак аралашкан кешеләр бар. Но мин күбрәк җегетләр белән аралаштым электән үк. Димәк, хатын-кызлар арасында дуслык юк дигән. Дуслык юк дигән әйбер дөрес түгел. Менә шулай килеп чыкты. Бәлки минем үземнең характер күбрәк ир затныкына ошаганга күрә микән инде ул. Хатын-кызлар арасында дуслык юк дип әйтү дөрес түгел. Минем бар подружкаларым, алар җырчы түгел. Күбрәк ир җегетләр белән инде аралашабыз. Теге якын, менә үлеп китеп бергә генә сөйләшә торган артистлар бар дип әйтә алмыйм. Болай күргәндә аралашып, рәхәтләнеп сөйләшеп утырган артистлар бар. Яхшы. Икенче фотосурәткә күчик. Син монда. Алина Шулай ук Софиуллина белән. Татарстанның атказанган артисты Алина Софиуллина белән. Әллә кайлардан нинди фотолар сөйләшә Табалар, торганнар. без редакторлар бик өлгөр. Әллә кайсы җирләрне актаралар. Алина белән ничек мөнәсәбәтләр? Бик әйбәт. Элегрәк якынрак аралаша идек. Инде ниндидер сәбәпләр аркасында тормыш үзгәргән саен тирәдәге кешеләр дә үзгәрәделәр. Шуңа күрә элек бик яхшы аралашадыр идек. Хәзер шулай ук күрешкәндә бик әйбәт сөйләшәбез. Менә тормыш үзгәрә дисең, элегрәк аралашкан кешеләр юкка чыгып бара, яңалары пайда буламы? Пәйда була. Һәм син шушы тормышыңа килеп кергән, кискен килеп кергән кешеләр бардыр бәлки, әйбит, алар турында иртәрәк, элегрәк кайда йөрдең син дип, нишәп минем тормышыма элегрәк килеп кермәдең син дип әйтерлек кешеләр бармы? Менә соңгы елларда барлыкка килгәннәр арасында дип әйтү. Юк, мин алай дип әйтә алмыйм. Мин моңа кадәр булган вакыйгаларга хәзер күз салмаска тырышам, карамаска тырышам. Шу вакытта кирип килгән икән ул минем тормышыма. Шул вакытта кирәкле кеше булган инде ул. Димәк, вакыты Шул вакыт булган. Димәк, шулай тиеш булган. Әйе, шулай тиеш бу. Менә бу элек яхшы аралашып, бүгенге көндә инде мөнәсәбәтләр бераз гына сүлпәнәйгән кешеләр дә юк түгел. Һәрбер кешенең тормышында була бит инде, алар бит билгеле бер шушы мөнәсәбәтләрнең бетүенә сәбәпче булган вакыйгалар да бардыр. Шушы мөнәсәбәтләрне кабаттан кире кайтару уйлары, фикерләре булдымы? Менә бәлкем ул кеше сиңа якын булгандыр, шуның кадәр якын булган, ләкин ул ерагая синнән. Менә күптән түгел генә бер шундый әйбер булды минем тормышымда. Җәй көне бик якын кеше минем өчен. Бик якын. Ниндидер сәбәпләр аркасында безнең араларда нәрсәдер җигердеме соң шунда әз генә сүрелгәни аралашулар. Һәм менә әле күптән түгел барда кайткач утырам, күрдем шул кешене, эндәшим микән. Анан әйтәм, ничек инде эндәшмәскә? Бер тапкыр яшибез, кирәк бит инде аралашу шушы кеше белән. Якын кеше бит инде ул сиңа. Һәм эндәштем. Һәм безнең аралар яңадан яхшырып, тагы да яхшырак, күбрәк дуслашып, аралаша башладык. Һәм шундый күңелле рәхәтлек хисе, шундый рәхәт. Җиңеллек рәхәт булды. Димәк, бу аерылу кирәк булган. Шулай булып чыга. Бер-береңә тартылуны, бер-береңә кирәк булуны аңлар өчен кирәк булган. Менә барда дидең, без бит инде имеш-мимешләрен дә карыйбыз, тикшерәбез, Тип кирим чыганагы турында булыр бу сорау. 2023 елда Бардада татар халык ашлары булган пекарня ачуы турында хәбәр иткән булгансың. Үзем пешереп, идәнен юып йөрдем дип тә язган булгансың әйбит. Бүгенге көндә бу эшмәкәрлек юнәлешең ничек бара? Барамы ул, эшлиме ул? Юк, яптым мин аны. Мин бит инде кызу кеше, син үзең беләсең. Бүген ачабыз. Иртәгә ябабыз. Юк, бу минем тормышымда кирәкле әйбер булды. Бу минем өчен бик зур опыт. Ул күп кеше әйтә инде, ачкансыңдыр, күп кергән. Юк, Аллага шөкер, үземнекен каплап, әле тагын эшләп, бик әйбәт булды ул минем тормышымда. Җәй көне бит инде безнең концертлар туктала. Әйе.
Мен тиге аталмый торган кеше. Уйладык та, барда да бер нәрсә ашыйг әле. Уйладым да, бездә бит инде гүбә дигән дә нәрсә икәнен белми бит халык. Татар халык. Аның каравы сездә гөлбәдия бар. Гөлбәдия бар бездә, гүбәдия юк. Гөлбәдия юк. Гомумән камыр ризыкларына килгәндә, бездә камыр ризыгын бик теге аңлап бетермиләр, бик пешермиләр. Шуңа күрә мин Казаннан пекар алып, инде яхшы шәп хлебозаводта эшләгән 23 ел пекарлар алып кайтып, пекарня ачып җибәрдем. Шәп китте ул, бик шәп китте. Беренче көнне хәзер дә исемдә 15 минут эчендә төне буе пешергән бөтен әйберне алып бетеп, ишекне җавып торып, кычкырышып, чиратта торып, тамаша булган ел. Әйбәт. Барда да башкача булады ул, мин монда булганым бар. Шулай бара-бара эш, инде монда әлбәттә бара, үз әйтмешли идәннәрдә юрга туры килде, ашарга пешерергә туры килде. Эштән курыкмый без, авыл баласы бит инде. Инде хәзер вакыт бара-бара Казанда концертлар, иҗат эшләре чыга башлады. Казанга китәргә туры килә башлады. Арасын үзең беләсең 650 километр. Бер сәгатьтә кайттың, киттең түгел. Шуңа күрә вакыт барган саен ышанычлы кеше булмады, дөресен әйткәндә. Калдырып китәргә ышанычлы кеше булмады. Һәм инде доход әзәя башлады, ризыкларның тәмнәрен боза башладылар, бик күп кенә шәһәр-мәхәр ясый башладылар. Шуннан соң әйтеп торам бит инде, мин кызу. Хуҗа янәше дә булмаса, алар китеп бара. Мин бит инде кызу кеше. Всё, дидем дә бер төнне кайттым да. Ябып бөтен әйберне төядем дә Казанга алып киттем. Шуның белән шушы эш тәмам. Синең белән эш башлауы куркыныч икән. Менә артистларны бай дип уйлыйлар. Без үзебезне шулай күрсәтәбез генә бугай. Бездә дә кредитлар бар дигән сүзләрең бүген дә актуаль. Дөресе шулай бит инде. Һәрбер бездә дә бар. Төрле кешеләр төрлечә. Шәхсән миндә бар үземдә, кайбер кешедә бәлки кредитлар юктыр да. Бәлки безнең кредит күләме моның кадәр генә булса, байрак артистларның кредит күләме моның кадәр булырга мөмкин. Ансы да бардыр. Шәхсән мин мәсәлән үземнән чыгып әйтәм, мин кредитлар алырга бик яратмыйм. Нидә яратмыйм? Кем ярата инде аларга? Минем шуңа күрә әлегә Аллага шөкер бер теге ипотекам бар. Менә артык бер әйберләр, бар бит шундый кешеләр менә. Шотты бер әйберне, кибеттә күрде. Шәп телевизор. Кредитка ала уланы. Креме бармы аның? Юкмы аның турында уйламый, кредитка ала уланы. Җыя ул бөтен әйберне кредитка җыя. Син шундыйлар рәтендә? Юк. Минем гомумән бүген көндә ипотекам да юк. Әз генә кичкенә генә кредитым бар. Анысында теге мөмкинчелек тә бар булган вакытлар була түләп куярга. Ләкин яра булсын инде кредитный историясы бозылмасын дип, әкрен генә түләп барган кичкенә генә кредитыбыз бар гаиләнең. Шуның белән бетте. Булай мен теге менә миңа бу кирәк, все кредит калган дигән әбе юк минем. Ярар. Рәхмәт сиңа, Гөлзур. Чираттагы фотосурәткә тукталыйк. Давай әле. Син монда якташың белән. Менә бу дөрес түгел. Мин монда иркә белән булырга тиеш. Кайдан хәтерлисең син бөтен фотографияларны? Бөтен менә хәтеремә бит. Бу Мәскәүдә, туйда һәм мин шушы көн Истанбулга чыккан идем. Без иркә белән бик аралашып сөйләшеп утырганнан соң тоттым да билет алдым да Истанбулга чыккан идем. Кискен. Менә шундый кеше мин. Кисәк кенә уйлап. Кисәк кенә. Мин Истанбулга барасы килә әле. Син чәсем килә Истанбулда. Истанбулга килеп төштем, әтигә шалтыратам. Әти мин Истанбулда. Кая? Кайткына үтерәм ди. Юк, менә анда кисәк ниндидер бер эш эшләгән вакытларың еш буламы? Юк, еш түгел. Ләкин элегрәк була алыр. Хәзер күбәйберне уйлап, мин бит инде 2 бала әнисе хәзер. Элегрәк бик еш буладыр. Нинди очракларны әйтә аласың? Шундый. Кисәк кенә уйлап, кискен хәл итеп бер нәрсә эшләгән. Нинди бик күп андый ситуациялар. Аңлар өчен. Менә чит илләргә чыгып китү. Берәр кая, например, иптәш кызлар белән җыелып тизенә берәр кая чыгып китү. Машинаны алыштыру резко гына анда. Менә миңа сүз булышамый, все иртәгә сатам да моны 3 тиенгә әйтәләрсең. Менә шундый әйберләр бик күп булды. Менә шушы кискен кылган гамәлләрең өчен үкенмим. Үкенмим. Бу опыт, бу дәрес, юк. Тәҗрибә туплау. Юк, бер дә үкенмим.
Еш вакытта кан кызу, мен бит барда кызы. Барданың егетләре түгел, кызлары да шундый икәнлеген тагын бер кат инанам. Дуслар, танышлар арасындан ул якларда кешеләрем, кадерле якын кешеләрем күп, шуңа күрә бардага бара калсагыз, һич шиксез үкенмәячәксез. Кунакка килеп кенә булса да, анда бер көн эчендә, бер тәүлек эчендә 3-4 гаиләдә кунак булып китеп була. Менә кереп утырасың, 5 минут ашасың, әйе киттек генә. Менә шуңа күрә ул якларны бик яратам. Зурамга, димәк, синең фикереңчә бу ялган фотосурат. Ялган. Яхшы, урынына урнаштырып куйдык. Һәм 4-нчесе. Син монда Лев Лещенко белән, әйе, дөрес. Лев Лещенко белән бу кайда? Мәскәүдә инде. Бу Мәскәүдә, әйе. Без Кремль сараенда индидер концерт барадыр. Татар концерты һәм бер вакыт карыйбыз. Берәм урыс танылган җырчылар чыга башлады. Шуларның арасында Лев Лещенко да бар. Ничек инде аларны күргәч, алар белән фото ясамыйсың дип. Әйе. Яхшы. Менә кисәк кенә машина алыштырган вакытларда булды дидең. Заманында өеңә кереп, өр-яңа BMW машинасына ут төрткәннәр дигән имеш-мимешләрдә хайран йөрде социаль челтәрләрдә, бит массу күләм мәгълүмат чараларында бу хәл турында бераз гына ачыклык кертеп. Әйе, дөрес. Минем туган көнне без ул вакытта әниләр белән бергә яшидек, үз йортыбыз белән. Менә йорт белән машина арасы 1 метр ие. Янында минем әтинең машинасы тора. Да минем әлегенә алган өр-яңа машина тора. Бәхә. Бик күптән хыяллан. Шуннан соң BMW алганым юк минеме. Күрәсем дә килми. Күз тидерделәр BMW-га карата. Туган көнне төнге саат 12 минем туган көнгә кердек бит инде. Мин душларга кереп, өйгә кереп яттым. Бала янында ятам. Сообщениялар яза башладылар туган көн белән котлап. Итигендә хлапок бер вакыт. Мәйтәм, салют микән инде бу. Салют мәйтәм, бер тапкыр гына хлапок булмый инде дип, булай гына күңелем сизеп, балконга чыксып карасам, минем машина дөрләп янып утыра. Алып чыкта шашлык кыздырыймы? Менә Михаил күлеп җылмаеп утыра, мен ул вакытта бик авыр момент булды минем өчен. Минем өчен дә, минем гаиләм, әтием, әнием өчен дә, күбрәк әтием өчендер. Кычкырам, әтием, машина яна дип без йөгереп чыгып киттек. Бүтән күршеләрне чакырып, biz ничек сүндерә алмыйлар машинаны беренчектә. Ничектер шунда ишек алда ковер булып, шул коверга су бик теге сеңдереп, шуны каплап, шулай көчкә сүндерделәр утны. Мин анда үземнең нинди халәттә булганын хәтерләмим дә, баланы алып, документларны җыштырып өйдән чыгып киткәнем, чөнки 1 метр ара шартласа, өйгә дә әтинең машинасына да күчә дигән сүз бит инде. Менә шундый шәп туган көн булган инде. Табылдымы? Җинаятчы. Табылды. Җәза алдымы? Алды. Күпмегә утырттылар? Әйтмим. Ник? Юк. Аңа кадәр кереп китмәгәндә. Кем икәнлеген сорамыйм бит инде. Ну, тиешле җәзасын алдымы соң? Тиешле җәзасын алмады. Ләкин нинди дә булса, үзенә күрә җәза, аны Аллаһ Тәгалә үзенә җәза бирде. Именно шушы эш буенча җәза алды дип әйтә алмыйм ул кешене. Ләкин тормышында үз җәзасын алды. Мин аны гафу иттем. Ләкин барыбер Аллаһ Тәгалә үзенекен күрсәтте инде. Син гафу итсәң дә рәнҗү бетми бит ул. Юк, бетте. Юк, менә кешегә карата, сиңа зыян салган кешегә карата бер рәнҗеп аласың икән. Гафу иттеңме, итмәдеңме, рәнҗеш үзенекен эшли. Бәлки шулайдыр. Рәнҗеш ул үзенекен эшли. Бүгенге көндә нинди машинада йөрисең? Мерседес. Миңа эшчәнлекне үзгәртергә кирәк. Нәрсә эшләргә кирәк? Карны ачырга кирәк. Мерседеста йөрер өчен нәрсә эшләргә. Ярар, әйдә, нәтиҗәне. Юк, тукта. Менә син Мерседеста йөрерсең, эшләргә кирәк дисеңме? Ул бит Мерседесның төрле хактагы Мерседес була. Ул менә халык уйлый, Мерседеста йөри икән бу, всё, бетте, бай. Юк, шаярып кына әйтү. Юк, менә бу Мерседесның хакы менә шул хакка кияр юда алып була инде. Но минем Мерседеста йөрисем килми, шуңа күрә Мерседес алдым. Мин шәхсән минем Мерседеста да йөрисем килми, Audida да, BMW-да да йөрисем килми. Мин бердән бер яраткан 2 машинам бар. Toyota'дыр инде берсе. Юк, Ford Mustang
GT 500, Гафу итегез. Shelby, Гафу итегез. икенчесе Dodge Challenger. Ой, гафу итегез. Үшіншісі бар екен әлі, Chevrolet Camaro. О, ярар оларға насип болсын, жүрерге насип болсын. Бұл менің енді бала шақтан берлі көңілімде яшап келген шошы алсу түстегі фантазияларым. Һәм мен шошы машиналарның Шыңға фотосуретлерін қарайым да, мұны білен ауылға кіріп болмай бейді дейім де. Өзімнің машинама отырып шығып кіріп кетем. Жүрерге насип болсын. Алла берсі. Әйді, нәтижені шығарайық, сайлайық, қойсысы. Үшінші фото. Гүзәл Уразова белән булган фотосуретне син ялы. Әйе. Иркә белән чыккан фотосурет дип. Әйтәсең, хәзер шундырысын. Карыйк. Тидататам. Барабам. Дөрес. Үзеңне яхшы беләсең икән. Синең йөзләргә хәтер әйбәтме? Йөзләргә әйбәт, исемнәргә хәтер юк. Нәкъ минем шикелле. Шуның белән беренче турын тәмамлыйбыз, икенчесенә кирип китәбез. Икенче тур син беләсеңме дип атала. Мин сиңа бер сорау бирәм һәм шушы сорауга 3 вариант җавап бар. Сиңа шушы 3 вариант арасыннан дөресен сайлап алырга кирәк. Дөрес әйтсәң 5ле, әйтмәсәң инде шушы 2 карточка көтә сине. Сорау шундый. ВКонтакте шелтәрендә иң популяр Тибәле йөрәгем җырында Тибәле сүзе ничә тапкыр кабатлана? 15ме, 25ме, 30ме? Минем вакытым бармы? Юк. Эштән җырлап куймакчы буласың, исәпләп санап. Әйдә. Вариант. Ничә тапкыр тагын? 15ме, 25ме, 30ме? Бер генә дөрес җавап. 25 дип торабыз, әйдә. 25 дип уйлыйсың. Әй. Син тиз генә эштән җырлап чыктың инде моны хәзер. Мен так бер куплет тамның кылар. Икенче куплет шундый. Сез дә булырга мөмкин. Жавапны кабул итәмме? Әллә уйлыйсыңмы? Юк, әйдә. Үзгәртмисең? Юк. Давай, если что, не терпис. Кызык түгел синең белән, дөрес. Дөрес. Дөрес, 25. Син теге йөзләргә генә хәтер әйбәт түгел, хәтта җырларның эчтәлегенә дә, җырдан теге билгеле бер кабатлана торган сүзләрнең исәбенә дә хәтерең әйбәт икән. Менә җырларга килгәндә, син җырларны ничек сайлыйсың? Ки композиторлар дип атыйк инде хәзер әйбәт, чөнки композитор дип хәбәтен көй язучылар үзләрен композитор дип атый бит инде. Профессиональ күзлектән караганда гәрчә алай булмаса да, җыр язучылар үзләре җибәрәләрме җырларны яки үзең бәлки яраткан җыр язучыларың бардыр, аларга мөрәҗәгать итәсеңме? Ничек сайланган җырларың? Менә моңа кадәр бер 2-3 ел элек дип әйтеп сөйләшегеме? Менә җибәрәләр. Кеше ничек әйтә? Кешедән сорап, ничек бу? Җыр сайларга белмим. Бер кирәкмәгән җырлар яздырып, менә шундый әйберләр бик күп иде минем тормышта. 3 ел элек, 4 ел элек бәлки, мин үзем сайлап, күңелгә нинди җыр якын, күңелгә нинди җыр ята, шуларны җырлый башладым. Минем соңгы 4 ел эчендә репертуарымда мәхәббәт турында бер җыр да юк. Минем туган як, тормыш, менә тұрып басыгыз давай анда жатасы түгел, менә шундый алда нәрсә көтә, менә шундый әйберләр, әйме? Әгәр дә бу принцип белән барсак, шушы кагыйдәне бозмасаң һәм шушы кагыйдәләргә таянып алга таба киләчәктә дә эш итсәң, миңа калса синең репертуарыңда киләчәктә урман кисик, шашлык кыздырыйк, тирис түгәсе бар. Бәлки. Юлларыбыз тигез дигән шундыйрак җырларда пәйда буладыр. Оригиналлекне яратасың алайса. Төрле темалар. Гадәттә бит инде менә безнең күп кенә җырчылар бөтенесен мәхәббәт тематикасы. Әйбит. Эстрадабызның 80% ул мәхәббәт турындагы җырлар. Янда сагышлы мәхәббәт, яралы мәхәббәт, матур мәхәббәт, яки анда хыялдагы мәхәббәт, һәм башкасы төрле юнәлешләрен үз эченә керткән мәхәббәт бездә. Юк, соңгы арада мин күбрәк менә шул тормыш белән бәйле, язмыш белән бәйле. Нигә шулай? Нигә мәхәббәт тематикасын шулай читләтеп үтәсең? Менә бу сорауга җавап бирә алмыйм. Үзем дә белмим нәрсә икән. Күңел халәте шундый. Шулай туры киләме, әллә үзең теләмисеңме? Үзем теләмим. Менә миңа үзең әйтмешли, җибәрәләрме, үзең сайлап аласың. Җибәрәләр миңа җырларны. Көн сайын 30-40, 100 җырда булырга җибәрергә мөмкин. Ул җырларның шуты юк. Гел җибәрүдә. Менә шулар арасында мин аны тыңлаганымда җиңенде күбесен. Ләкин кайчакта менә ничектер
туры килеп, әле җырланмаган бик күп кенә шуның карады. Шундый матур җырлар бар. Шундый матур. Шуларны яздырасы бар. Белмим, менә күңел халәтенә туры килә торган җырларны алам. Бүгенге көндә күңел халәте мәхәббәткә туры килми минем. Менә шундый тормышчан җырларга туры килә күбрәк. Тормышта мәхәббәт беттеме әллә? Юк. Ничек инде? Мәхәббәтсез яшәп булмый. Нигә алайса бу теманы шулай кимсетеп үтәсең? Бөтен кеше мәхәббәт турында Кимсетү дип бик ялгыш әйттең. Кимсетү дигән сүз түгел. Моңа кадәр күп язылган мәхәббәт турында җырлар. Серьезныйрак темаларны кагаласы килә. Җитди темадагы җырлар бик популяр булмый бит аны. Кабул итми бит аны. Булсын. Менә минем шуны җырлыйсым килә. Калганы. Черт с ним. Черт с ним. Син бит инде 17 яшендә беренче тапкыр беренче сольный концертыңны койган кеше. 17 яшендә. Бу кайда булды бу? Филармониядә. Филармониядә. Казанда. Казанда. 17 яшендә беренче сольный концерт. Ул вакытта инде теге сине белмәгәннәрдер дә әйбәт. Әлбәттә. Халыкны җыеп китергән булгансыңдыр инде. Чөнки һәрбер яшь җырчы шулай эшли, үзен күрсәтер өчен. Ул вакыттагы Чулпан белән бүгенге көндәге Чулпан нәрсәсе белән аерыла? Әллә шул ук Чулпанмы? Юк инде. Ничек? Но синең тапшыру башында әйттең дә бит 1 ел элек мин үзгәрдем, тормышка караш икенче. Ләкин бәлки шул вакыттагы Чулпанның ниндидер бер чаткылары әле дә яшидер. Яши. Менә мин хәзер дә исемдә концерт башланырга 5 минут минем күңелемдә бернинди борчылу хисе юк иде ул вакытта. Беләсеңме? 17 яшь. Бу бит бөтен артист хыялланган халәт бит бу. Һәрбер сәхнәгә Башка бөтен әйбер турында борчылган бүгенге көндә дәйме? Ләкин сәхнәгә чыгу турында бер кашан борчылганмын. Менә әйтәләр, имештер, борчылмасаң ул бит инде аны дөрес түгел дигән кешеләр дә бар. Менә нишләтим? Башка әйбергә тормышта минем борчылу булырга может, но сәхнәгә чыкканда борчылу юк минем. Минем бар. Минем һәр вакыт инде менә якынча күпме? Киләсе елда сәхнәдә йөри башлаганга 20 ел була. Минем кайчан гына менә чыкма сәхнәгә. Һәр вакыт дулкынлану. Тик сәхнәгә чыгып басу белән 1-2 сүз әйткәннән соң әлеге дулкынлану ничектер мөгъҗизалы рәвештә юкка чыга. Ләкин ул борчылу бар. Һәр вакытта да булды. Һәм менә мин аны берничек тә җиңә алмыйм. Син Юк. Менә минем шул кадәр көтәм сәхнәгә чыгуны, әйме? Минем ул шундый рәхәтлек, сәхнәдә яшим мин. Менә шундый рәхәт миңа сәхнәдә. Ул мин сәхнә, менә 2 сәгать концерт куйганнан соң, син минем состояниемне күрсәң чыккач сәхнә артына чыгасың бит инде, әйме? Тагын 5 концерт куярлык энергия алып чыгам. Мин шанам. Булырга мөмкин. Мин популяр җырчы түгел, һәм моңа үзем гаепле дигән сүзләр әйткәнсең син. Бүген дә актуальмы бу сүзләр? Актуаль. Нишәп син үзеңне популяр җырчыга санамыйсың? Юк инде популяр. Популяр минем өчен кем ул? Халык өчендәдер дип уйлыйм, минем өчен дә популяр кем? Көн саен 20 көн концерт куеп, бөтен концертларга туп-тулы заллар, аншлаглар минем алай түгел бүгенге көндә. Нигә шулай? Үзем гаепле. Нигә гаепле? Нәрсәне эшләп бетермәдең? Вакытында эшләнмәгән эшләр. Димәк, син хәзер синең фикереңчә синең вакытың узган дип саныйсың? Юк. Вакыт бер кашан да узмаган. Әгәр дә мин тотынып, әгәр дә бик катты иттер бүгенге көндә үземне үзем кулга алып эшлим икән, һәрбер точка адан бәгә җитәр өчен просто план кирәк. Кичкенә адымнар гына кирәк. Син бит яңа программа ясап, режиссерлар белән тулы программа әзерләп йөри башлаган идең. Юк, ул инде беренче адымнар. Дөрестән дә бик үстек. Команда белән бик үстек. Менә бу соңгы 2 ел эчендә профессионал яктан да, бөтен яктан да дип әйтергә кирәк. Дөрестән дә минем шундый менә илһам килгән миңа, без Марсель Махмутов белән сценарийлар төзеп, ул режиссировать итеп, бик көчле концерт программа белән чыктык без. Яңа костюмнар, команда төзеп, утлар алып, бөтен әйбер мәшкилдек. Үстек. Ләкин бүгенге көндә мин үземә күңел тынычлыгы телим. Бәлки берәрсә... Ул күңел тынычлыгын кайдан табасың? Менә берәрсә әйтергә мөмкин. Ничек инде башлаган эшне, менә кеше сүзенә карамыйм бүгенге көндә. Менә резко гына минем туктыйсың килде. Туктау түгел ул. Юк, концертлар белән көн сайын концерт куеп йөри торган кеше түгел мин. Мин үземнең режим. Миңа
Син әйтмешли картайдым дидең бит әле килгәндә. Менә минем дә шун, мин хәзер җирәк юлларга чыга алмыйм. Ул минем элек ничек йөргәндер, мин шаккатам үземә. Миңа кирәк сәгать 11-дә ятып җыкларга, иртән торырга, сельдерей согымны эчәргә, йога белән занимация итәргә, балаларымны карап, завтрак пешереп, вакытында ашап. Син әкренләп хуҗабикәгә әверелеп барасың димәк. Бәлки шулайдыр да. Хуҗабикәлек сиңа ләззәт китерә. Китерә. Жан тынычлыгы бирә. Җан тынычлыгы бирә. Ләкин сәхнәсез яшәгән. Борчылу юк. Ай, кеше килер микән? Билетлар сатылыр микән? Менә ул әйбер сине әлегә читләтеп үтә. Һәм син шуның белән канәгать. Канәгать. Ә киләчәктә нәрсә булыр икән? Ничек булса шулай була. Шушы гаилә агымына, хуҗабикәлек агымына кирип батып, сәхнәне онытсаң. Юк, мин сәхнәне беркайчан оныта торган кеше түгел. Мин сәхнәдән башка, мин бит сәхнәне онытым дип әйтмим. Мин Читләшсәң ярар, онытмасаң. читләшмим дә. Мин бит инде үземнең Кышкырма миңа. Кышкырмыйм. Менә мин үземнең эшем бара бит инде минем. Ул бит гел концерт куюда гына түгел бит эшләр. Ул бит банкетка чакыру, ул ниндидер мероприятиеларда катнашу. Менә күңелгә рәхәт китерә торган мероприятиеларда гына җырлап, концертларда гына җырлап, Казанда 2-3 концертыңны куеп, анда зур шәһәрләрдә генә куеп, менә шулай гына әтиге көн саен җәһәннәм тишегендә урнашкан районнарга, авылларга барып концерт куеп җырлык түгел әлегә. Бәлки алга таба булыр. Но хәзерге моментта, менә хәзерге халатың аңа әзер түгел. Әзер түгел. Соңгы елларда үзебез күрәбез, бөтен социаль челтәрләрдә чыгып бара, бөтен артистлар үзләренең балаларын шушы юнәлешкә, сәхнә юнәлешенә тарта һәм үзләренең иҗат юлын дәвам иттерү өстендә инде бөтен булган тәҗрибәләрен балаларына тапшыралар бит һәм балаларын зур сәхнә тормышына әзерлиләр. Синең әйткән сүзләрең бар. Дөресен генә әйткәндә, улымның минем юлдан китүен телим, чөнки моңа мөмкинлекләре бар. Минем кебек сәнгать кешесе булсын иде, чөнки үземне башка эштә күз алдына да китерә алмыйм. Бу сорау, дөресрәк сорау түгел, бу әйткән сүзләрең бүгенге көндә үзенең нәтиҗәләрен бирәме? Улың сәнгатькә тартыламы? Сәнгать кешесе дигән сүз ул обязательно сәнгатьнең юнәлешләре бик күп. Ул обязательно җырчы, композитор, анда белмим, музыкант булырга тиеш дигән сүз түгел. Күңелендә иҗат булырга тиеш һәрбер кешенеке дә. Иҗат кешесе ул миңа калса, менә минем уйлавымча, рәхәт яши. Менә җырлыйсы килгәндә җырлап, уйныйсы килгәндә уйный алган инструменты булса, ул бит күңел рәхәте. Ул башка эш сайласын, ләкин иҗат кешесе булсын. Миңа калса. Кичкенә улыма килгәндә, ул бик сәнгатьне ярата торганга ошап тора. Ул инде кичкенә туганнан бирле үзе сөйләшә барлаган бирле җырларга маташып, шигырьләр сөйләргә инструментлар алдыра инде безгә бер караганда барабан алдырды, аннан гармон алдырды, аннан гитара алдырды. Шунда мин җырлаганда менеп утырып, эй, сине кул чабып, ну бик не инде теге музыкальный. Арыфлыгына сорый күрмәсен. Шундый. Икесе ике төрле гомумән. Ләкин алар барыбер теге сәнгатьнең менә өлкән улым турында әйттең бит, төзүчелек, инженерия, шул теләне аңлашылай сәнгать кирәк, аңлашылай башны эшләп кирәк. Ала ул сәнгатьтән башка булдыра алмый, чөнки аны анисе җырчы. Димәк, балаларының нинди һөнәр сайлауларына син зур йогынты ясамыйсың, теге ниндидер билгеле бер таләпләр юк. Юк. Нәрсәне сайлар, шуңа канәгать. Әлбәттә, бәхетле генә булсыннар. Амин. Шулай булсын. Шушылай итеп без бу турны йомгаклыкта чираттагысына кирип киттек. Өченче тур син әйткән идеңме дип атала. Асылы ничек? Бу турда мин 3 цитата укыйм. Бу цитаталарның берсе синеке түгел. Сиңа шушы цитатаны белергә кирәк. Башлыйкмы? Әйдә. Башлыйк. Үземнең башымнан узгач, яшь кызларга киңәш бирәсем килә. Үзеңне беренче көннән үк ничек бар, шулай күрсәтергә кирәк. Очрашып йөргән вакытта тәти кыз буласың бит инде. Ашарга пешерәсең, җыештырасың. Гел аның янында гына сине беренче вакытта ничек күрә, аннары гел шуны таләп итә. Минеке. Синеке. Минеке. Бу сүзләргә гомумән менә аңлатма бирәләсең бар. Дөрестән шулай. Һәрбер теге баш әйләнеп китеп, теге
очкилар киеп, күзлекләр киеп, бит инде беренче теге ярату хисләре туган вакытта баш әйләнеп, хатын-кызлар үзләрен шундый матур тәти итеп күрсәтеп, кызлар. Аннан чыгалар да тормыш башланып китә. Русча әйткәндә бытовуха дигән әйбер барлыкка килә. Аннан соң характерын күрсәтә башлыйсың, бунысы чыга, тигесе чыга. Ирең шоке, мин бит мондый хатын алмаган идем. Дөрес әйбер түгел бит инде. Шул. Менә шуңа күрә. Үз башымнан үзгәч башлана бу цитата. Бу синең Әгәр дә 3нче тапкыр Киевга чыккан булсам, мин алай эшләмәс идем дигәнсез бу. Бу беренче аерылышу тарихына отсылка дип әйтәм. Biraz җепләре сузылган. Беренче Киевга чыгу гомере дөресрәге яхмыгым. Беренче тапкыр Киевга чыгып, бергә күпме яшәдегез? 4 ел. 4 ел. Менә юлларның ике якка китүенең сәбәбе Бик күп. фактор түгел. Бер генә фактор түгел. Ул әлбәттә бер кешедән генә аерылу, ул бер кешедән генә тормый. Әлбәттә ике яктан да тора. Беренчедән, икенчедән ул барда җигете буларак, ул бардага тартылды, мин Казанга тартылдым. Иң зур фактор, менә беренче фактор шул, характерлар туры килмәү. Алсу күзлекләр салынган вакыт. Алсу күзлекләр салынгач характерлар туры килмәй башлады. Һәм башка факторлар. Яхшы. Үземә ошамаса, стилист алып килгән әйберне кия алмыйм. Менә шундый кире кеше инде мин. Нәрсә әйтсәләр дә үземчә киенәм инде. Ачуланмасыннар. Яра давай өченчесен әйт әле. Юкта, киенүгә килгәндә бармы синең стилистың? То бар ул лайбрери, то юк ул. Я ул бер кеше, я аннан соң икенче кеше ул. Киенүгә килгәндә билгеле бер яраткан төсләрең, кием фасоны бармы андый? Тормышта мин яратам кара, ак. Менә шундый теге темный төсләр дип әйтимме. Минем кебек. Сәхнәгә чыкканда хатын-кыз безнең бит инде Айрат әйтмешлегел, индийский кино карарга яраталар безнекеләр. Бөтен җир ялкырга, жалтырарга тиеш. Шуңа күрә туры килә инде шундый күлмәкләрдә алырга. Кияргә. Кемнең акчасы бар, шул сәхнәдә танылып китә. Сәләтең бар, яхшы җырлыйсың дип кенә артык танылып булмый. Кайчак радионы яисә телевизорны кушам да, чәчләрем үрә тора. Шушылар да булдымы җырчы дип. Эстрадада хәзер эшләре булмаганнан җырлаучылар күбәеп китте. Килсен иде берәр кеше, тотсын кулына себерке һәм себересен иде рәхәтләнеп. Шул чак җыен юк бар шүпчарлар үз урыннарында булыр. Менә мин бу ике соңгы әйберне минеке кайсы дип әйтә алмыйм хәзер. Әлбәттә, мин әйткән вакытлар булды минем эстрадада бик күп теге кирәк. Бар. Дөрестән дә шулай. Ләкин моның кадәр каты итеп әйтмәгән булыр идем кебек тоела. Юк бар шүпчар дигән сүзләр астында кемнәр турында әйтәсең син? Билгеле бер җырчыларга атап әйтелгән сүзләр бу. Юк. Менә кайдан чыккансың бу алайса? Юк, гомумән бер дә мин вообще гомумән артистларны ачарга әйбәткә бүлмим. Мин шундый кеше, миңа җырлый икән, молодец җырласын. Ләкин була шундый вакытта теге минем әзрәк кенә профессионал әйбер карый башлаганда бөтенләй юк. Тавыш Нота җырлаучы. Бөтенләй юк. Нота да юк, тавыш та юк, бер нәрсә дә юк. Менә шундыйлар турында сүз бара. Эшләре булмаганнан җырлаучылар кем ул? Эш беткән что ли? Эшмәкәрләр булып чыга бит инде бит. Бизнеслары бара. Җырлап карыйм әле. Юк, җырлый алган кеше җырласын. Ул була кичкенәдән артист булам дип хыяллаган кешеләр, хыялларын чынга ашыра торган кешеләр. Җырласыннар, ләкин бар бөтенләй менә ул күп түгел андыйлар, ләкин бар. Һәм син аларны тыңлый алмыйсың. Просто тыңлый алмыйм, мин аларны теге былай тигез дип әйтү дә түгел, ләкин просто тыңлый алмыйм. Бит менә соңгы 10-20 ел эчендә нәкъ менә шушындыйлар күбрәк популярлыкка ия булалар да. Алай диме? Ни?
Не, дөресе шул бит инде. Бездә дә рус эстрадасында да, чит илдә дә барам диләр. Көчле вокалы булмаган артистлар нигәдер күбрәк игътибар үзәгендә. Беләсеңме нәрсәгә? Чөнки алар халыкка якын. Менә халык ул бит профессионал җырчы түгел. Алар профессионал укымаган. Һәм менә күз алдыңа китер. Иртә белән торгач, җырлап йөрисең син, әйме? Обычный менә халык, безнең халык җырлап йөри. Син бит инде әлләнди әйберләр җырлап йөрмисең? Әлбәттә. Җиңел, рәхәт җырланыла торган әйберне сайлыйсың. Үтемле. Үтемле. Шуңа күрә менә шундыйлар бүгенге көндә беренче рәтләрдә дип саныйм мин. Бу профессиональ вокалны, профессиональ җырчыларның статусын төшермиме соң? Менә әйдә бу темага кермик без име. Керсәк батабыз, ләкин бар. Кереп батабыз. Кереп китеп. Бер яктан карасаң, ул дөрес әйбер түгел миңа калса. Мин әйтәдер инде. Менә врачка укыйлар, менә шулай ук врачка укыган кебек артист кеше дә укый бит инде ул. Менә мин үзем гомумән 8 ел укыган кеше инде җыр буенча. Аның өчен өйрәнелгән, ителгән. Кемдер бер нәрсә белмичә чыгып җырлый. Ул халыкка якынрак. Но монда халык сайлый. Менә анысы да бар. Да, теге елганың ике яры. Тегәл генә кайсы якка йөзеп чыксаң да барыбер ярга йөзеп чыгасың, ләкин кайсы яр икәнлеген кызганычка каршы халык хәл итә. Халык хәл итә. Яхшы, рәхмәт. Эш цитатаны укыдык. Кайсысы синеке түгел? Шулпа. Ну менә мин өчесен дә әйтергә мөмкин. Соңгысында мин була Сибиргә килеп, Сибирсин дигән әйбер әйткәнем юк. Шуңа күрә дә өченчесен сайлыйм. Өченчесен сайлыйсың. Димәк, өченчесе синеке түгел. Җавапны кабул иттек. Хәзер дөрес җавап. Үземә ошамаса стилист алып килгән әйберне кия алмыйм. Менә шундый кире инде мин нәрсә әйтсәләр дә үземчә киенәм инде, ачуланмасыннар дигән сүзләрне Зәйнәп апа Фәрхетдинова әйткән иде. Менә бит. Хаталандым. Ол укы. Үзеңнең иң начар гамәлең дип нәрсәне атар идең? Иң начар гамәле. Тормышыңда кылган. Бәлкем алар күптәдер, белмим. Шуларны бер кеше дә алтын түгел. Ләкин бүгенге көндә минем күңелдә менә иң авыр булып торган әйбер ул беренче улым Солтан кичкенә вакытта тормыш күрәм дип мин бик күп вакытны сәнгатькә багышладым. Һәм балама әзрәк вакыт калды. Игътибар әзрәк булды. Менә шулай бер генә. Калган гамәлләре шүртсен үзеңә әйтәсең. Бит менә ул вакытны инде хәзер кире кайтарып булмый. Әгәр дә сәнгатькә менә хәзер бүген сиңа үзгәртергә мөмкинлек бирелсә, шушы вакытларны, син нәрсә өстендә күбрәк эшләр идең? Балага игътибар юнәлтеп дип әйтәм инде. Бәлки нәкъ менә шушы үзеңнең игътибарыңны күбрәк сәнгатькә биреп, балага игътибарыңны кимрәк кую аркасында балага нәрсәдер биреп бетермәдем дигән уйларың бардыр. Биреп бетермәдем дигән уйлар бар. Ул бит инде әтиле булып үскән бала мәхәббәткә күбрәк теге җайлырак кебек, җиңелрәк кебек. Ул әтисе үскәч Так. Ага. Шул гына. Миңа калса, ул аңлыйдыр, ул беләдер, ул сизәдер. Һәм нинди генә бүгенге көндә нинди генә нәтиҗәгә килсәң дә, һәм ул да нинди генә нәтиҗәдә булса да, миңа калса ул сиңа рәхмәтледер. Шуңа күрә менә шушы ягын карада, шуңа сөенеп яшәүне алып дәвам ит. Рәхмәт. Без чираттагы турга күчәбез. 4-нчесенә. Йомгаклау туры 4-нче тур синең өчен десерт дип атала. Игътибар иткәнсеңдер тәлинкә, аның өстендә капкач бик матур рестораннар тәкъдим иткән төсле урнаштырып куйдык. Минем кулымда катыргы кисәге. Анда сорау язылган. Сорауны хәзер эчтән генә укы, кычкырып укыма, үзең өчен укы. Аннан соң аңлатам. Әгәр дә турның шарты. Әгәр дә бу сорауга җавап бирәм дисең икән, сорауны кычкырып укыйсың да җавап бирәсең.
Әгәр дә юк, мин бу сорауга җавап бирмим дисәң икән, сорауны укымыйсың, катыр гына миңа кайтарасың да, шушы капкачны ачабыз да, аның эчендәге әйберне ризык та булырга мөмкин, ризык булып танылмаган әйбер булырга мөмкин әйбер. Сиңа шуны ашарга туры киләчәк. Әйткәнемчә, суалчан да кыздырган тараканнар, белмим ата. Кит инде хыял. Аның кадәр үк булмас инде. Иң мөһиме организмга зыян сала торган әйбер түгел, органик матдә. Ләкин кем өчендер ул ашарга яраксыз да булып тоелырга. Аңладым. Сорауга җавап бирәм, әбри. Benim yaratkанлыгым инде бу. Көтеп алган. Әйдә алайса кычкырып укыда. Атказанган яки халык артисты исемен алу өчен Так. нәрсә эшләргә кирәк? Нәрсә эшләргә кирәк җавап бир. Җырларга кирәк, эшләргә кирәк. Төрле вариантлар бар. Мин бу вариантларны монда әйтү дөрес булыр инде, нәрсә булсын инде, халыкта белергә тиеш бит инде аны. Беренчедән, әлбәттә, кемнәргә бирәләр? Узак еллар эшләп, концертлар куеп, шынлап торып атказанган ала торган кешеләргә бирәләр. Так. Икенчедән, мәсәлән, миңа килгәндә, мин бит инде элегрәк алдым, 25 яшьтә уже атказанган исемне алдым. Мин күбрәк менә милләт белән бәйле мәҗлесләрдә, бәйрәмнәрдә катнашып, баянга, оркестрга, акапелла бик күп әйберләр җырлап, милләттәшләр белән күрешеп, Татарстан көннәрендә чыгыш ясап, менә шуннан күбрәк бирелде дип әйтсәм дөресрәк булыр. Халык телендә әйтмешли, правительственный чараларда. Ой, бик зур әйтелә ул сүз, дөрес әйбер түгел ул. Юк, менә шундый мәҗлесләрдә, шундый концертларда катнашып. Хөкүмәттә түгел, ул күбрәк менә Хөкүмәт белән бәйле бит инде. Әзерәк бәйле инде, дөрестән дә башка регионнарда, чит илләрдә милләттәшләр белән күрешеп, алар белән аралашып, алар алдында чыгыш ясап, үзебезнең моңыбызны, татар моңын тагы да менә шуннан күбрәк алынгандыр дип уйлыйм. Инде теге бердә менә соңгы икенче сорау. Менә хәзер аны соңыннан бирәм. Син башта җавабыңны биреп бетердең. Хәзер икенче сорауны ука. Бер тапкыр сольный концертта куеп карамаган артистларга исем бирүгә ничек карыйсың? Менә анысын белмим, әбри. Алар бар бит. Белмим, бар. Белмим. Халык гомердә иш. Юк, булдыралгач, молодец дигәндә бетер инде. Шын мәгънәсендә тырышып, ничә еллар буе эшләгән, ләкин исем ала алмаган артистларга тикерү түгелме менә? Я, алай андай бер сөйләмәле син. Нишле? Юк инде. Менә Бар бит андыйлар. юк, молодец. Молодец, алган икән, молодец дип уйлыйм. Һәрбер кешендә молодец димим бу тормышта, әйме? Чөнки кайда? Гаделлек дигән әйбер гомумән юк безнең тормышта. Гаделлек дигән бүгенге көндә юк. Булдыралган икән, кемдер авыр юл белән бара. Кемдер сикереп кенә эшли. Мин хәзер менә соңгы елларда ничек әйтәм, элек исемне бирәләр иде. Хәзер исемне алалар. Бәлки. Һәм менә икенче сорауда яңгыраган кешеләр нәкъ менә алалар. Синең беренче сорауга җавап биргән, менә хезмәт юлы аша, авыр хезмәт юлы аша, гастроль графикларның нәрсә икәнлеген, концерт оештыруның нәрсә икәнлеген, сценарий язуның, режиссурның, гомумән шушы үзеңнең әзерләгән концертың белән кайдадыр ил гизеп, республикаларда, чит регионнарда йөреп, тамашачыга шушы программаны әзерләп, күрсәтеп, чын мәгънәсендә хезмәт куеп алган кешеләр аларга бирелә. Аларсы менә икенче сораудагы кебек бер тапкыр концерт куеп карамаган, ягъни билгеле тиешле урында бер балкып, икенче тиешле урында икенче тапкыр балкып, 2-3 тапкыр күренеп алганнан соң халык белмәгән, ләкин тиешле кешеләр белән тиешле вакытта очрашып, тиешле урынга эләккән кешеләр алар инде алалар. Миңа калса бу дөрес әйбер түгел. Юк, әбри, алай дип әйтмә. Дөрес әйбер түгел дигән сүз юк бу дөньяда гомумән. Каян беләсең син дөрес икән, дөрес түгел икән? Гадел түгел бит инде. Гаделлек юк дим бит инде бүгенге көндә. Менә синдә бәлки кирәк җиргә эләгеп битәрсең дә сиңа да риск биреп куялар. Менә син сиңа шулай дип әйтсәләр, сиңа рәхәт булыр име? Рәхәт булыр әлбәттә. Ләкин минем инде җилкәләрем артында 19 ел гомер бар, сәхнә гомере. Син ул 19 елны алып ат та хәзер беренче көнгә кайт та менә күз алдыңа китер. Рискка гына берәр кирәкле җиргә эләгеп китәсең дә сиңа биреп куялар. Минем амплуа моңа туры килми, тиешле җиргә эләгә торган амплуа түгел ул беренчедән. Кемнеңдер менә амплуасы туры килә. Молодец, значит.
Демәк, син андыйларга җиңел карыйсың. Мин гомумән тормышка җиңел карыйм. Мин менә кеше ничек алган, кеше ничек эшләгән, анда миңа барыбер. Берәр кеше булса, башка кунак булса, авыз тутырып, миңа пофиг дип әйтер. Но мин алай айта алмыйм. Һәм ул кешенең кем икәнлеген беләм дә. Бик зур рәхмәт сиңа. Монда нәрсә яшергәнен беләсең киләме? Килә. Ачып калыйбызмы? Айдар. Абау. Менә моны ашап бетерә алмыймы? Ширләтеп кайтара сарыгыз мине. Син моның белән бөтен аш кайнату трактор яндырып, тишеп, алганда бүтән ашамаслык булып кайтып киткән булыр инде. Шулай. Кызыл борыч. Зур рәхмәт сиңа Чулпан. Үзеңә рәхмәт. Тамашачыларга, әлеге тапшыруны караучыларга әйтәсе сүзләрең, фикерләрең булса рәхим ит. Камера синеке. Хөрмәтле тамашачылар, сезгә иң беренче бүгенге көндә иң кирәкле, иң кыйммәтле, кадерле әйбер саулык, сәламәтлек телисем килә һәрберегезгә дә. Һәм инде күк күзләребез тыныч булып, без моңлы халык рәхәтләнеп җырлашып, бергә яшәргә насип булсын. Күңел тынычлыгы телим һәрберегезгә дә, бәхетле булыгыз. Бик зур рәхмәт. Миңа карата да шундый җылы сүзләр әйттең. Әлбәттә. Әбер беләсеңме? Сиңа телисем килә күңел тынычлыгы. Тынычлан. Борчылма кешеләр өчен. Кирәкми. Үзеңнекен эшлә. Тынычлан. Рәхәт булардан соң. Шундый рәхәт яшәү әбер. Башы. Бүгеннән икенче төрле яши башлады. Шуның белән тапшыру тәмам. Күрешкәнгә кадәр. Сау булыгыз.